Исәнмесез, мөхтәрәм җәмәгать, кадерле дуслар. Мин Галимҗан Гыйльманов. Мин сездә әдәбият дәресләре алып барам. Үткән дәрестә әдәби иҗат хакында сөйләшкән идек. Бүген менә шушы иҗат серләрен өйрәнүне дәвам итәбез. Бүгенге сөйләшүебез шигърият турында булыр. Тукай әйткән бит, халык шагыйрь ул дигән. Бигрәк тә бу татар халкына карый. Татар кешесе ул тумыштан шагыйрь булып туа дип уйлыйм мин. Гомернең билгеле бер минутында ул шушы күңелендәге шигырь тоемын, шигырь утын балкытып җибәрә белә. Хатындамы, котлаулардамы, үзенең сагышындамы, кайгысындамы ул шигырьгә барып тотына. Һәм аны шушы шигырь коткарып та кала. Димәк, бүгенге сөйләшүебез безнең тезмә әдәбият турында. Әйе, үткән дәрестә әйткән менә шушы әдәби иҗатның берничә төре бар. Аның бер төре чәчмә әдәбият, проза, икенче төре тезмә әдәбият, лирика, шигърият һәм драма әдәбияты. Менә шушы эш әдәбиятның иң борынгыларыннан дип әйтик инде, иң саллы, затлыларыннан, аның хәтта әйтергә була таҗы әдәбиятның шигърияттан башлап җибәрәбез, үзебезнең конкрет менә шушы әдәби төрләребезне. Шигърият бик зур дөнья. Аны әйтергә була хәтта нидер бер иҗади система. Чөнки шигърият башка төрләргә дә кагылып үтә. Мәсәлән, шигъриятның бит берничә юнәлеше бар. Аның лирика юнәлеше бар, лиро-эпик юнәлеше бар һәм эпик шигърият бар. Ягъни шигъри романнар, шигъри повестьләр, шигъри балладалар, лиро-эпика һәм чиста лирика бар. Ягъни хисси шигърият. Шулай ук шигърият тулысынча башка әдәби жанрлар кебек образлар белән бәйләнгән, иҗади процессның бүтән булган нечкәлекләрен үзендә җыйган. Шигырьнең тезмә әдәбиятның үз төзү материалы бар, үз кануннары бар, үз принциплары бар һәм әйтүемчә инде үзенең бүтән системасы бар. Менә бүген шушы бүтәнлекнең, менә шушы дөньяның кайбер элементлары белән танышып китәрбез. Шигырь. Иң әлбәттә безнең күз алдында бүген шигырь торачак. Шигырьнең төзү материалы. Шигырь булсын өчен нәрсә кирәк? Менә кеше шигырь язарга утыра. Иң беренче нәрсә турында ул борчыла? Әлбәттә, шигырьнең ритмы булырга тиеш. Шигырьнең дөрес шигырь юллары булырга тиеш, тезмә юллар булырга тиеш. Интонациясе дөрес куелырга тиеш. Образлары, рифмалары һәм строфалары дөрес бүленергә тиеш. Менә шушы һәм башка бик күп төзү материаллары ничек итеп дөрес итеп шигырьгә урнаштыру. Менә бүгенге менә шушы сөйләшүебездә әлеге сорауларга җавап бирергә тырышырбыз. Без беләбез, татар шигырь, татар сөйләме, татар теле ул бик моңлы тел. Ритмик тел диләр инде аны. Ягъни үзе көйгә салынып тора торган тел. Һәм аның бер ягы да бар инде. Соңгы вакытта алимнар бу фикергә килделәр. Бик нечкә тел. Чөнки сузыклар бик нечкә. Безнең татар телендә нечкә сузыклар кергән сүзләр күбрәк кулланыла. Хәтта 2:1 пропорциясендә. Мәсәлән, Тукайның "И туган тел" дигән шигырендә 50 нечкә сүз бар, нечкә иҗекле сүзләр бар, 20ләп кенә калын иҗекле сүзләр бар. Шул кадәр лирик ситуацияны тудыру өчен Тукай нечкә иҗекле сүзләрне күп куллана. Аннары тагын шушы безнең тел бит сингармоник тел. Әгәр сүзебез безнең нечкә иҗеккә башлана икән, ул нечкә иҗек белән тәмамлана. Менә шушындый сүзләр шигъриятның төп материалы була. Калын иҗекле сүзләр икән, димәк калын иҗеккә тәмамлана. Менә бу инде безнең телебезнең төп законы, кануны. Шуңа күрә шигъриятта ул шулай ук бик мөһим. Аннары тагын шул, менә ритм дибез без. Ритм ул ничек барлыкка килә соң? Әлбәттә, без бит инде әйтәбез, менә
ритм өзегіне ешей алмай, әлбәтте, ана текст керек. Текстта енді сөзлер, сөз тізмелер бар. Сөз тізмелер нәрсе деген сөз, анда ижеклер бар. Менә шушы шигырьдәге силлабика, ижеклер соны, ижеклер тәртибе һәм ударение дибез инде, басым төзелеше, бирелеше бик гармоник рәвештә барырга тиеш. Татар шигыре галимнәр фикеренчә, һәм мин дә шулай уйлыйм, ул силлаботоника. Силлабик һәм тоник шигырь. Ягъни силлабика инде ул ижекләр белән бәйле момент, һәм тоника ул инде басым белән бәйле. Татарның басымы бик үзенчәлекле. Ул рустагы кебек, башка халыклардагы кебек, теге ударение кебек, удар кебек, басым дип булып чыкмый, ул сузылып әйтелә. Татарның ударениесе сузып әйтү дигән сүз. Шушы сузып әйтелү, сузык авызны, ул шушы ударениега тиң була бездә. Менә шундый үзенчәлекле ягы да бар. Менә ул ритмик буыннарны формалаштырганда, шушы сузу дигән әйбер бик мөһим роль уйный. Безнең галимнәребез бик кызык ачышлар ясадылар соңгы вакытта. Ул да булса, татар шигыренең, татар ритмының, татар шигыренең төзү принципларын ачыкларга тырыштылар һәм ачык ижек шигырь форматына килеп чыктылар. Ачык ижек шигырь, ягъни билгеле бер моментта, билгеле бер сүз тизме барышында билгеле бер ачык ижек кабатланып килә. Һәм бүтән шигырь буенча шушы ачык ижекләр бүтән шигырь буенча, багына буенча бер тәртиптә төшәләр. Шигырьнең берничә урынында булырга мөмкин, ләкин бу төгәл, төзек баганалар төшәләр. Һәм шушы һаваның йотылып килүе, ачык ижекләрнең тәртипләнеп килүе матур итеп кенә шушы ритмик буын тәшкил итә. Ягъни үзенә күрә көйне тәшкил итә. Шигырьне шушындый бер ритмик бизәкле итә һәм моңлы итә әлбәттә. Менә Тукайның бар бит. И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Менә шушы мин сузып әйткән ачык ижекләр и туган тел шигыренең башыннан ахырына кадәр шушы бер багана булып төшәләр. Шушы тәртип шигырьне бүтән әйтеп тора, берләштереп тора һәм ниндидер бер шигырь принцибы булып тора. Ләкин галимнәребез әлбәттә бу принципны абсолютлаштырып карамыйлар. Чөнки чынлап та кайбер шигырьләрдә бу принцип сакланмаска мөмкин. Качагында ябык ижекләр принципы килә, ачык ижекләр белән ябык ижекләр бер-берсенә керешеп китә башлый. Ягъни шигырь сүтелә башлый, ватыла башлый. Ягъни икенче принципларда килеп чыга башлый. Менә монда инде ритмик буыннар дигән принцип эшләй башлый. Ягъни басымның билгеле бер дәрәҗәдә кабатланып торуы, билгеле бер буыннарда бер басым, логик басым астына кирип кабатланып торуы шигырьне ритмик тәртипкә китерә дигән сүз. Менә шуңа күрә әйтүемчә шигырьдә ике әйбер бик мөһим. Берсе аның басым, икенчесе ижек икән. Ижек, ачык ижек, ябык ижек булуы да бик мөһим. Шул вакытта ижекләр саны да бик мөһим. Татар шигырендә ижекләр саны буенча берничә калып бар. Әйтик, менә 12-гә 12, 10-га 9, 9-га 9, 8-гә 8, 7-гә 7, 6-га 6. Гомумән иң кичкенәсе аның хәтта 4-кә 3. Ул Шәүкәт Галиевтә, Роберт Абида бик күп. Менә шушы калыплар бар, ижек калыплары бар. Кадерле дуслар, менә бүген без шигърият турында сөйләшә башладык. Һәм аның иң мөһим ике принцибы ритм һәм ижекләр принциплары турында сөйләштек. Ә менә киләсе дәресебездә без рифмалар рәте, образларның бирелеше, композицияның төзелеше турында, шигъриятның башка төзү материаллары һәм чаралары турында
поэтик троплар турында сөйләшербез. Ә хәзергә саубуллашабыз. Уңышлар сезгә.